Кунаклар еңелек мөслимлеләрнең мәгариф өлкәсендәге уңышларына багышланган күргәзмәне карады. Анда остазлар аллеясы эшләре, мәгариф оешмаларының профиль юнәлешендә эшчәнлеге үзара дәвамчанлык чагылыш тапты. Район мәктәпләрендә берничә ел профильле сыйныфлар эшли. Мөслим лицее базасында Кама математик үзәге мәйданчыгы эшләде. Күбәк урта мәктәбендә агросыйныф, Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә педагогик сыйныф ачылды. Мөслим гимназиясендә медицина сыйныфы уңышлы старт алды. Быел Мөслим урта мәктәбендә энерго классы ачыла. Әлеге сыйныфта математика, физика һәм сызым фәннәрен тирәнтен укыту күздә тотыла. Медицина классы инде безнең гимназиядә 1 ел эшләп килде. Бу класска инде балалар үзләре теләп, сайлап килделәр. Химия һәм биология фәнен тирәнтен өйрәнергә кызыксыналар. Бу класста инде башка классларга аермалар буларак, инде безнең биология, химия фәннәренә сәгать күбрәк бирелә. Индивидуальный проект дигән дәрес бар. Шушы химия, биология, экология белән бәйле проектлар эшлиләр. Электив курсларга тагын 1 сәгать бирелә һәм аларга инде мөмкинлекләр күбрәк дип әйтәсе килә, башка класслар белән аермаларак. Шушы ел буена балалар Казан дәүләт медицина университеты белән бергә эшләделәр. Безнең бит инде авыл җирләрендә укучылар саны әзәя. Безгә бу проблема килеп җитмәде, Аллаһка шөкер. Яңа уку елын, алдагы уку елының нәтиҗәләренә нигезләнеп башлыйбыз. Алар куанычлы. Еге нәтиҗәләребез бик уңышлы булды. 94 балл җыйды укучыбыз литература фәненнән һәм ул укучыбыз калган фәннәрдән дә югары баллар җыйды. Уку елы дәвамында мәктәбебездә агрокласс эшләде. Аларның уңышларын белән дә тәкъдим иттек. Аларның инде хактан да җир кешеләре, җирдә туып үскән балалар, җирне яраталар һәм үзләренең белемнәрен шушы юнәлеш буенча арттыру өстендә эшлиләр. Быелгысы уку елында мәктәбебезнең ашханәсендә капиталь ремонт булды. Быелгы уку елы берничә яңалык алып килә. Рус әдәбияты дәресләрендә укылучы әсәрләр исемлеге яңартылган. Тормыш иминлеге нигезләре фәне ватанны саклау нигезләре дип үзгәртелә. Һәм үз эченә башлангыч хәрби әзерлек курсларын да ала. Профиль юнәлешендә сызым дәресләре янәдән укытыла башлый. Физик тәрбия дәресләре яңа модульләр белән тулыландырыла. Технология фәне хезмәт дип үзгәртелә. Югары сыйныфларда өстәмә курс буларак гаилә нигезе укытыла башлый. Россия Федерациясының мәгариф турындагы законына укытучының махсус статусын раслау буенча үзгәрешләр кертелде. Хәзер законда укытучыны кеше буларак хөрмәт итү, физик һәм психик көч куллануның барлык төрләреннән, шәхес буларак кимсетүдән яклау хукукы каралган. Алдагы басмада мондый хукукларга укучылар гына ия иде. Шулай ук яңа басмадагы мәгариф турындагы законның 43-нче маддәсенең 4-нче пунктында дәрес вакытында укучыларга мобиль элемтә куллану чаралары да тыелачак. Мәгариф һәм фән министрлыгының үстәмә белем бирү бүлеге җитәкчесе Айгөл Кашапова мәгариф өлкәсендәге яңалыклар, республика белән башкарылган эшләр белән таныштырды. Мәгариф хезмәткәрләренең мөһим бурычларының берсе профильле укыту булуын һәм мөслимлеләрнең бу юнәлештә уңышлы эшләвен билгеләп үтте. Соңгы елларда мәгариф системасы зур үзгәрешләр кичерә. Яңалык кулланылышка кергән чорда авыр булса да, аның асылына төшенеп беткәч, җиңеллек киләчәк, диде район башлыгы Альберт Хуҗин. Бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Менә олимпиадаларда катнашучылар бит инде. Мин карадым, практически бөтен слайдларда күренде. 2 тапкырга арткан безнең призерлар. 2 тапкырга, ул бит 10%-ка түгел, 15%-ка түгел, 2 тапкырга. Менә соңгы 3 ел эчендә. Бу бик әйбәт күрсәткечләр. Бу инде легионы сезнең командагызның һәм менә монда укытучы укытучыларның, директорларның, замнарның бөтенесенең эшенең нәтиҗәсе. Мәгариф хезмәткәрләренең киңәшмәсе гадәттәгечә бүләкләргә бай булды. 2023-2024 уку елы нәтиҗәләре буенча бер төркем мәгариф хезмәткәренә Россия һәм Татарстан мәгариф һәм фән министрлыкларының, район башлыгының, мәгариф идарәсенең мактау грамоталары тапшырылды. Бүген дә мәктәп белән тыгыз элемтәдә торучы ветераннар күкрәк билгеләрен алды. Мәктәпкә әзерләнергә ярдәм ит акциясе кысаларында 15 укучыга 10 000 сумлык сертификатлар бирелде. Конференцияда без үзебезнең Фаттаховлар династиясын тәкъдим итәбез. Безнең педагогик стаж 205 ел. Династиябызның башлыгы Фаттахова Рәмзия Фархиевна. Ул үзе 39 ел шушы эшкә тугры хезмәт иткән. Безнең династиядә татар теле, математика, рус теле укытучылары һәм физик культура укытучылары бар.
Кеңешме ахырында лайыклы ялга чыгучы өлкән буын укытучылар хөрмәтләнде. 22 мәгариф хезмәткәре пенсия яшенә җиткән, әмма аларның күбесе эшчәнлеген дәвам итәр дип көтелә. Өлкәннәргә алмашкан нибары 2 яшь белгеч кайткан. Алар Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә математика һәм инглиз телен укытачак. Яшь укытучыларга 3 ел дәвамында 100 мең сумлык матди ярдәм күрсәтеләчәк. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе.